Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Халкыбыз тормышында булган вакыйгалар һәм яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Семей шәһәрендә татар эзләре. Бу өлкә, менә бу без басып торган шәһәр, 19 һәм 20 гасыр башларында бөтен төбәктә мәгърифәт үзәге булган, дин үзәге булган, сәүдә үзәге булган һәм ул татарлар кулында булган. Троцкий шәһәрендә Рәсүлев укулары узды. Татарстанның мисалы да, Башкортстанның мисалы да, Кавказның мисалы да. Бөтен төбәкләрдә менә монда. Укучыларга яңартылган спорт залы ачылды. Чаңгы буенча, хоккей буенча, футбол буенча, йөгерү буенча укучыларыбызның бик тә күп достижениелары бар. Мамадыштан умартачы Кәшәфиевләр. Бу аларны шул пожар дип куркыту инде. Алар шул өрдергәчтен теге бал ала башлыйлар. Чыгып китәргә дип, пожар дип, шул инстинкт җыела аларның. Алар инде хәзер без өрдермичә аларны гел ача алмыйбыз. Казахстанның Семей шәһәрендә узган сәяхәтебез хакында сөйләвебезне дәвам итәбез. Анда Иртыш буе татарлары фәнни-гамәли конференциясе күп кенә төбәк тарихын өйрәнүчеләрне, галимнәр, тарихчыларны үзенә җыйды. Без исә шул җирлектә гомер итүче милләттәшләребез белән аралаштык һәм күп кенә яңа мәгълүмат шаһитлары булдык. Вакыйга урыныннан Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Без Семей шәһәрендә узган күп кенә чараларның шаһитлары булдык. Шуларның берсе Абай исемендәге китапханәдә узган фәнни-гамәли конференция. Аның исеме Иртыш буендагы татарлар тарихы һәм хәзерге заман. Монда без инде күрсәтәбез килә беренчедән Иртыш буенда яшәүче Себер һәм Казахстан территориясендә яшәгән татарларның тарихта һәм татар халкының һәм казак башка милләтләрнең төрки халыкларның тормышында, тарихында ничек нинди өлеш кертелгән шул тема. Билгеле инде һәрбер конференциянең менә үзәгендә нәрсә ятканын, үзәгендә аның нәрсә турында фикер барганын беләсең килсә, нәкъ менә шушы җирлектәге төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән аралашу бик мөһим. Менә Мәнвия апа Шихованың китабы чыккан иде 19 елда. Анда ул яза без якның бик имамы турында. Ул яшәгән Уфада, Яңавылдан китеп, Яланкүлдән китеп яшәгән Уфада Галимҗан Ибрагимов белән бергә укыган һәм укытучы булып эшләгән. Аның исеме булган Худжат Тел Хаким Махмутов Сибирияле дип исем алган үзенә. 30 елларны репрессияләргә эләгеп, ул килеп эләгә Семипалатинскийга. Монда ул үстерә үзенең 3 кызын. Урынлы төбәкне өйрәнүчеләр аны белергә мөмкин. Танылган галимнәр, язучылар, алар арасында аеруча безнең Себер татарлары өчен бик кадерле кеше Фәүзия апа Бәйрәмова бар. Ни өчен дисәгез, чөнки Фәүзия апа шикелле әле бер язучы да булып караганы юк. Менә шулай ерак юлларны якын иттереп, килеп, безне өйрәнеп, еллар буена килеп йөрде бит ул. Безнең Себер татарлары турында ничә-ничә китаплар язып чыгарды ул. Без аңа бик рәхмәтлебез. Менә шул форсаттан файдаланып, тагын бер рәхмәтемне әйтеп китәсем килә. Беләсезме, минем бу шәһәргә инде 3 тапкыр килүем. Мин килгән саен үзем өчен берәр тема ачам, шәхесләрне ачам. Мәсәлән, беренче килгәнемдә мин мусиннар белән бик кызыксындым. Биредә мәчетләр салдырган, шәһәр тоткан, татар бистәсен салган. Ул турыда яздым. Икенче килүемдә мин махсус килдем доклад белән Себердә ислам диненең тарихы дигән. Ягъни бу өлкә, менә бу без басып торган шәһәр 19 һәм 20 гасыр башларында бөтен төбәктә мәгърифәт үзәге булган, дин үзәге булган, сәүдә үзәге булган һәм ул татарлар кулында булган. Шул турыда сөйләдем. Ә бу юлы мин бөтенләй көтелмәгән тема белән килдем. Чыңгыз Айтматовның татар тамырлары. Семей шәһәрендә Чыңгыз Айтматовның татар тамырлары. Чыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыйм апа, әйе, Хәмзә абый Татарстанның Мәчкәрә авылыннан булган хәзерге. Нәгыйм апаның бит әле әнисе дә бар, Газизә Бану. Ул кайдан булган? Ул шушы Семей шәһәреннән булган. Кыз фамилиясе Шаһиева. 1866 елны туган һәм 1931 елны үлгән. 8 балалары булган Хәмзә белән Нәгыймә апа 5 бала. Мин боларның бөтенесен өйрәндем, архивлардан да өйрәндем, халык арасында да. Аннан соң бит әле Чыңгыз Айтматовның бер туган сеңлесе Роза апа исән, аларның архивларыннан һәм бердән бер фотосын таптым. Газизә Бану әбинең. Ул бик дини кеше булган, исән вакытта фотога төшмәгән. Үлгәч, моны фотога төшергәннәр җеназасында. Ни өчен? Чөнки Нәгыймә апа аны җирләргә килә алмаган. Авырлы булган икенче баласы белән. Бик каты елаган, инде аны юату өчен шушы фотосын җеназа вакытында төшереп Нәгыймә апага җибәргәннәр. Ул фото бүгенге көндә саклана Роза апада, ягъни Чыңгыз Айтматовның бер туган сеңлесендә. Без аның күчермәләрен алып кайттык барган вакытта һәм шушыга нигезләнеп, мин инде кайдан мөмкин эзләргә Газизә Бану әби турында мин материал җыйдым һәм менә бүген шушы чыгышымны халыкка тәкъдим итмәкче булам. Бу Семей шәһәре өчен яңалык, сенсация дип әйтергә була хәтта, чөнки татар тамырлары шундый бөек язучының шушы шәһәрдән булган икән, бу инде үзе үк Семей шәһәренең нинди данлыклы үзәк икәнен күрсәтеп тора. Ничек инде Җиде Пулат хәзерге Семей шәһәрендә булып, аның Тукай урамнарыннан, Җәлил урамнарыннан узмыйсың ди. Менә шушындый капкачлы йортларны тотып карамыйсың ди. Без татар бистәсендә һәм монда чынлап та элек-электән безнең милләттәшләребез гомер иткән. Хәтта бу шәһәрне салганнар дисәк тә дөрес булыр. Каршыбызда искиткеч мәчет. Ул Семей шәһәренең иң борынгы мәчете. Һәм нәкъ менә шушы Тукай урамында бүгенге көндә дә безнең милләттәшләребез рәхәтләнеп, матур иттереп, матур гамәлләр кылып яши бирә. Ошо җирдә, татар краенда 13 мәчет булды. 5 минут арасында кеше барып мәчеткә килә. 5 минут арасында шундый булды ошында. Хәзер 3 генә калды мәчет. Анау җирдән Алар эшлиләрме соң мәчет? Иә, бар да эшлиләр. Хәзер без бер жыл килдек, иә. 2 минаретле мәчет. Ул эшли. Тагы моны тактайдан ясаган мәчет. Ул эшли. Тагы берәү бар, бер минаретте таштан ясалган мәчет. Таш мәчет. Татарлар монда бер 300 ел тора. Кала ачылган да 1718 елда татарлар уже монда булдылар. Монда бик мыкты предпринимательләр булды, Мусины. Рафиков, Салихов, Мусин. Монда күбесе шундый бар татарлар эшләгәннәр. Каршыбызда балалар бакчасы. Озакламый ул Муса Җәлил исемен алачак. Чөнки нәкъ менә бу урам Муса Җәлил исемен йөртә. Ә менә бу урында Муса Җәлилгә һәйкәл куелачак. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Семей, Җиде Пулат шәһәре, Казахстан. Чиләбе өлкәсенең Троицкий шәһәрендә ел саен үткәрелә торган Рәсүлев укулары 11 тапкыр узды. Бу фәнни гамәли конференция 3 ел инде халыкара статусына ия. Катнашучыларның географиясе елдан-ел киңәя бара. Быел мөселманнарның зур форумында катнашу өчен 900-дән артык фән һәм дин эшлеклесе теркәлде дип хәбәр итә әлеге дәрәҗәле чараны оештыручылар. Урал төбәге мөселманнары тормышындагы мөһим вакыйгада безнең иҗат төркеме дә катнашты. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. Чара традиция буенча Зәйнулла Расуловның каберенә барып, аның рухы өчен дога кылудан башланды. Күренекле дин эшлеклесе, мәгърифәтче Зәйнулла Ишан 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында Троицкида яшәгән һәм хезмәт иткән. Биредә инде 11 тапкыр аның мирасына багышланган фәнни гамәли конференция оештырыла. Анда катнашырга төрле илләрдән, Россия төбәкләреннән дин әһелләре килә. Дин алыр өчен, ни? Белем алыр өчен дә. Мусульмандар белән дә очрашабыз. Новое знакомство с новыми личностями. Мы узнаем много о Зайнулле Ишане Хазрате. Бу Троицк шәһәренең Зәйнулла Рәсүлев исемендәге мәдрәсә шәкертләре. 1883 елда нәкъ биредә Зәйнулла ишан Уралда танылган Рәсүлия мәдрәсәсенә нигез сала. В то время в медресе, основанном Расулевым, было не просто образовательным учреждением, оно очень быстро стало духовным центром для всех мусульманских народов, которые проживают на Южном Урале. Поэтому духовное наследие Расулева в равной степени это достояние татар, башкир, казахов. Рәсүлия мәдрәсәсен 20 гасыр башында тәмамлаучылар илнең танылган дини һәм мәдәни эшлеклеләре булдылар. Кайберләре чит илләрдә дә билгеле. Аларның портретлары чара узган бина фойесында күрсәтелгән. Октябрь төңкерешеннән соң мәдрәсәне ябалар, нәкъ 100 елдан Троицкида яңадан руханилар әзерли башладылар. Чиләбе өлкәсе губернаторы Алексей Текслер һәм Россиянең югары мөфтие Тәлгать Таҗетдин дини форумның пленар утырышында яңадан торгызылган Рәсүлия мәдрәсәсен тәмамлаучыларга дипломнар тапшырдылар. Бүген әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итте мәдрәсәне тәмамларга. Хәзер үземнең авылыма барам, анда кешеләрне укытам. Быел Рәсүлия мәдрәсәсендә белем алган хатын-кызларның беренче чыгарылышы булды. Медресе Расулия – это первая медресе на Урале, которая открыта спустя уже 100-летнего перерыва. И, конечно, такая честь была поступить первыми. Я местная, из Троицкая, поэтому мы уже приступили, мы преподаем в медресе Расулия. Пленар утырышта югары мөфти Чиләбе өлкәсендә ислам динен үстерүгә зур өлеш керткәннәрне медаль белән бүләкләде. Һичшиксез, бу көн сәхнәгә алкышлар астында чыккан кешеләр тормышында истәлекле вакыйга булачак. Ә форумда катнашкан һәр кеше Расулев укуларының әһәмиятен бәяләде. Сейчас в нынешней обстановке это, конечно же, необходимое сотрудничество, сплочение. Очень большой вклад в объединение, в укрепление межконфессиональных, межрелигиозных, просто общение, встречи мусульман со всей России, конечно, это необходимо. Бүгенге көндә чынлыкта да татар тарихы ярылып яткан Троицкида татарның изе монда бик тирән һәм ул бүгенге көндә бик дәвамлы һәм Троицкий шәһәрендә уза торган ел дәвамында менә шушы чараларның берсе буларак Зәйнулла Расулов укулары уларга дәлил булып тора. Конференция кадәр үк 1989 елда без үткәргән идек. Бу 33 ел арасында 7500 мәчет салынды бөтен Россия буенча. Безнең төбәк буенча гына шуның яртысы. Башкортстан, Татарстан, Чиләбе өлкәләре, Уралларда 3500 мәдрәсәләр. Аннары халык белән дәүләтнең берлеге, дин белән дәүләтнең берлеге. Чөнки бу безнең дәүләт, аннан башка булуы мөмкин түгел. Татарстанның мисалы да, Башкортстанның мисалы да, Кавказның мисалы да, бөтен төбәкләрдә менә монда. Чиләбе өлкәсенең Троицк шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар. Алга таба безнең чыгарылышта. Укучыларга яңартылган спорт залы ачылды. Чаңгы буенча, хоккей буенча, футбол буенча, йөгерү буенча укучыларыбызның бик тә күп достижениелары бар. Мамадыштан умартачы Кашафиевлар. Бу аларны шул пожар дип куркыту инде. Алар шул өрдергәчтен бал ала башлыйлар, чыгып китәргә дип, пожар дип, шул инстинкт җыела аларның. Алар инде хәзер без өрдермичә аларны гел ача алмыйбыз. Хәзер бу зал Иске Котлымәт мәктәбе укучыларына спорт үсешендә зур этәргеч бирер дигән ышаныч бар. Мәктәпкә төзекләндерелгән спорт залы кирәклеге турындагы проблема авыл җыенында еш күтәрелде. Инде бу хәл чишелде, яңартылган спорт залы ачылды. Уңышлары да зурдан. Олимпия резервы мәктәбендә укучылары белем ала. Өлкә буенча иң яхшы чаңгычылар командасы да бу мәктәптән. Тантанага килгән кунаклар укучыларның өлкә һәм бөтен Россия дәрәҗәсендә дә үзләрен күрсәтә алачакларына ышаныч белдерде. Тулырак итеп Оренбурдан үз хәбәрчеләребез. Мәктәп спорт залларын төзекләндерү буенча федераль программа 2015 елда кабул ителде. Оренбур өлкәсендә аның буенча яңартылган заллар байтак. Матвеевка районы Иске Котлымәт мәктәбенең спорт залын төзекләндерү һәм җиһазлау һәр баланың уңышы федераль проекты кысаларында башкарылды. Начиная с 2015 года в области отремонтировано более 250 спортзалов. Это здорово, работа продолжается. Я знаю, что она идет и у наших соседей регионов, в Татарии, Башкирии. Котлымәтлеләр спорт белән күп шөгыльләнәләр. Төрле спорт уеннары буенча район, өлкә ярышларында мәктәп укучылары алдынгылар рәтендә. Чаңгы буенча, хоккей буенча, футбол буенча, йөгерү буенча укучыларыбызның бик тә күп достижениелары бар. Элеонора Олимпийский резерв школасына барып керде, көрәш буенча, ул моңарчы тэквондода катнашты, бик күп чемпионатларда призер булып. Җитәкче үзе дә Россия Федерациясенең иң яхшы укытучылар бәйгесендә җиңүче. Оренбур, Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыкларының мактау грамоталары белән бүләкләнә. Президент гранты иясе. Безнең мәктәбебездә бүгенге көндә 61 бала укый, 15 укытучы югары белемле белем бирә балаларга. 100 лучших организаций дигән сертификат бирелде, ими гордится Россия. Шуңа инде без бик шатбыз. Гади авыл мәктәбе 2010 елдан Иҗтимагый фәннәрнең кече академиясе исемле Бөтенроссия иҗтимагый балалар оешмасы бүлекчәсе булып санала. Шуңа да алда укучыларны кызыклы проектлар көтә. Әлегә алар өчен яңартылган спортзал. Иске Хәтлемәт мәктәбендә нинди фән, спорт төренә булуына карамастан, укытучылары белән укучылары да бер тигез югары үрләр яулый. Тантанада чыгыш ясаучылар да күп булды. Чыгышлар белән музыкаль бүләкләр дә үрелеп барды. Бу юлы кунакларны Иске Хәтлемәт мәктәбенең Яз гөле этник мода театры сәламләде. Заманча да, милли дә жилет, затлы баш киеме. Сөембикә ханбикәне хәтерләткән бизәкле күлмәкләрен кызлары үзләре тегә, чигә, үзләре модель. Вы достойны не просто спортзала, а дворца спорта. Я уже лет 20 работаю в сфере образования Матвеевского района и вижу, какие результаты показывают ребята этой школы. Төзелеш эшләрендә катнашучыларга рәхмәт хатларын тапшырдылар. Монда бик яхшы ремонт ясалды. Директоры безнең Резеля Зиндоровна инде. Монда безнең автономиянең башлыгы Матвеевский районында татар теле буенча дәресләр күтәрелде. 2 сәгать атнасына үткәрәләр һәрбер класста, беренче класстан 11 класска чаклы. Депутат буларак Резеля апага турында мин әйтәсем килә, бик уңган, бик ихтирамлы, бик акыллы шушы мәктәпнең директоры. Горурланырлык эшләр байтак. Алда балалар бакчасында татар төркемнәрен булдыру. Оренбур өлкәсенең Матвеевка районыннан Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Узган тапшыруыбызда Рәхмәтулла Аланы авылы хакында сөйли башлаган идек инде. Бик тырыш, уңган кешеләр яши монда. Шәхси өйләрдән башка административ йортлар булмаса да, милләттәшләребез үз эшләрен булдырып, авылны һәм үзләрен яшәтеп тора. Мәсәлән, Рәхмәтулла авылында туган, үскән, өйләнешкән һәм балалар үстергән Гөлчәчәк һәм Илдус Кәшәфиевлар. Бүген алар бөтен якын тирәгә дан тоткан рәхмәт балын җитештерүчеләр. Урман уртасында урнашкан Кәшәфиевлар гаиләсе умарталыгына безнең хәбәрчеләребез дә барып кайтты. Без урманга киттек. Илдус һәм Гөлчәчәк Кәшәфиевларның умарталары авылларыннан 1,5 километр ераклыкта, урман эчендә урнашкан. Бу эш белән Илдус абый инде 40 ел шөгыльләнә. Совет Союзы таркалганчы умарталыклар колхоз карамагында булган, шуңа да аларын караган өчен дәүләттән хезмәт хакы алганнар. 90-нчы елларда колхозлар таркалгач, күп кенә умарталыклар ташландык хәлдә кала, бетә. Түләмәгәч, күп кеше бу эшне калдыра, ә Илдус абый бал кортларына хыянәт итми, алар белән шөгыльләнүен бушка булса да дәвам итә. Закон чыкты, җирләрне арендага бирә башладылар инде. Урман җирләрен. Иң беренче итеп районда мин алдым беренче. Электән үземчә эшлисем киләдер инде. Үземнеке дип тырышып эшлисең. Арендага җирләр алып эшләп китәләр. Бал кортлары үз чиратында рәхмәт йөзеннән Илдус абыйга күп итеп чәчәк һәм юкә балы җыеп бирәләр. Бик яраталар инде юкә балы, юкә балы дип инде әллә кайлардан килеп алалар. Бер-ике ел гел Кытайларга диттем, балны җибәрдем. Безнеңкеннән дә бал, тәмле бал юк дип гел сорап торалар инде. Минем оптом җибәрергә калмый да, монда үзебезнең дә кеше әйтә сата алмыйбыз дип. Мин әйтәм, мин белмим, миндә андый проблема пока юк. Балның сыйфаты белән дә проблемалар юк. Урман уртасында булгач, кырларга сибелүче агулар да янамый. Үзенә генә авыр була башлагач, Илдус абый хатыны Гөлчәчәк апаны да үз эшенә тарта. Гаилә бизнесына әйләнә бу шөгыль. Прополисны сатабыз, перганы аерым җыябыз, ана сөте әзерлибез, корт анасы чыгарабыз. Без менә шуның белән шөгыльләнәбез инде основной бу тирәдә. Безнең пока монда ни чиста, теге төрле-төрле кавказский, карпатский, үзбәкский кортлар, аналары юк, кортлар юк, шуңа. Шуңа да чиста татар бал кортлары үрчетәләр Кәшәфиевлар. Хуҗалары да юмарт булгач, усал түгел бал җыючылар. Дымар кабызуларыбыз дагын. Хәзер инде күп кеше газ белән генә кабызалар. Без элеккечә газ да, солярка да тидермибез. Балны да елга бер тапкыр гына аерталар, шуңа да бал кортларына ашарга ризык кала. Әйе, менә бу без инде көзгә бездә яфрак балы бик күп эләгә. Менә хәзер яфрак балы җыялар. Без инде шуларга кушып әзрәк сахарный сироп бирәбез. Яфрак балы белән генә начар кышлый кортлар, чирлиләр. Менә бу умарта инде кышка әзер хәзер. Без аларны инде эшкәрттек, теге ни варатоздан, акрапидоздан полоскалар куеп алдык. Шунысы кызык, умарталарны ачканда төтенне Гөлчәчәк апа гына өрдерә икән. Бүтән кеше бүтән төрле өрдерә, корт әшәкләнә. Ә болай менә бергә карагач, алар аны өрдергәнен беләләр инде хәзер. Бал кортлары яз көне эшне өрәңге чәчәге серкәсе җыюдан башлый. Аннары юкәгә күчәләр. Җәй буе билчән, кырлыган, иван-чәй, һиндыба, цикорий серкәсе алып кайталар. Чәчүлекләр бетеп урман зурайса да, әлегә кортларыбызга эш күп. Үзебез генә арабыз. Яшебез дә бара бит, ди Илдус абый. Ел саен унга киметеп барабыз инде. Безнең үзебезнең мөмкинлеккә карап, хәзер безнең яшь теге йөгереп йөрергә боларны җитешеп булмый. Көндә умартага йөриләр Кәшәфиевлар, чөнки зыян салучылар күп. Мәсәлән, аюлар. Кеше исен умарталык янында бер-ике көн сизмәсәләр, бал кортларын таларга гына торалар. Ә менә кара, бур кортлары алардан да яманрак икән. Кара кортлар алар шул бал ташый торган кортлар инде. Просто аны мондагы сакчылар җоннарын йолкып бетерәләр, аны кортта бит төк бар менә, инде җоны бар инде аның. Шуны йолкып бетерәләр дә кап-кара кортка калалар алар, бур кортлары инде алар. Бур кортлары. Әйе, әйе. Ну, алар менә бур корт хәзер менә бу семьяны талый-талый да, бу бетте икән, китә бөтенесенә дә. Моны бетереп булмый берничек тә. Менә шул зимовникка кертсәң генә, әнә безнең подвал бар. Шунда менә талау башлауга, шунда кертеп качырсаң гына. Аеруча көзгә таба күренә башлый алар. Чәчәктән серкә таба алмагач, башка умартаның балына кызыгалар. Кияү, кызлар ничек тә кызыксынып китмиләрме? Берничек тә. Менә андый мөмкинлек юк шул. Берсе дә кызыксынмый, алга таба теге кемгәдер тапшырып калдыра дигән юк. Болай эшкә булышалар, аертышалар, теге умарталарны чыгарганда, керткәндә бөтен эшкә булышалар, но Кем белгән, бәлки оныклар тора-бара кызыгып китәр. Чөнки алар барысы да дини гаиләдә үсә. Ә кортларны үрчетү, алар белән шөгыльләнү ислам динендә аерым бер дәрәҗәле урын алып тора. Иң мөһиме, Аллаһы Тәгалә рәхмәтеннән ташламасын, рәхмәт балын җитештерүче Кәшәфиевларны. Зөһрә Фатыхова, Татарлар, Рәхмәтулла Алан авылы, Мамадыш районы, Татарстан. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыру һәрвакыт сәяхәттә. Әле күпме ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләребез бар. Йорт җирләребез имин булсын, исәнлектә очрашып яшик. Сау булыгыз.